Шулай ук пайгамбарыбыз саллаллаһу алейхи ва саллам әйтте: "Ла тахиллу ас-садақату лиғаниин ва ла лизи мирратин сауи". Бой кешегә һәм үзе акча эшли ала торган көчле кешегә садақа рөхсәт ителми. Садақа рөхсәт ителми. Беренчесе бой кешегә. Әгәр кеше бой икән, ягъни мохтаҗ түгел икән, аңа закат садақасы бирелми. Һәм шулай кеше мохтаҗ булып һәм сау шул вакытта сау сәламәт булып өендә утыра икән, сәбәпләрен кылмыйча акча эзләргә, акча эшләргә, әлбәттә инде бу кешегә дә садақа, закат садақасы бирелми.